Май айының соңгы güzel көннәрендә үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен Түбән Кама шәһәрендә гомер кичерүче кадерле киленебез Эльвира Шәүкәт кызы Ардисланова каршылады. Әйнде аның бергәрәк беренче матур юбилеен 5 яшь тулу көнен 24 май көнне сөекле оныгыбыз Кәримчикка билгеләп үтте. Икесен бергә яратып кышып алып, ирегүле котлау сәламен Иске Кулатка бистәсеннән кайнанасы Мәвлегөл Хусаиновна, кайнатасы Ринат Яхевич, Түбән Кама шәһәреннән Илдус тормыш иптәше Римма, балалары Алина һәм Илсаф юллыйлар. Май айында бик йомшак күңелле, рухи яктан бай холыклы кешеләр генә дөньяга туа диләр. Бу чыннан да шулай. Гаиләбездә 2 улдан соң бик көтеп алынган кыз балабыз сыман кадерле киленебез Эльвирочкабыз килгәч күңелебез тулды. Аллага шөкер, балабызны бәхетле кылып, аңа әти статусы, безгә әби бабай булырга мөмкинлек тудырып, оныгыбызны да бүләк иттеләр алар. Еракта яктырткан җылы кояш сыман алар да безнең бүгенге көн күрешебезне җылытып, яктыртып бик матур яшәп киләләр. Киленебез бар якка да өлгер дә, уңган да дияргә кирәк. Өендә Эльвирочка пөхтәлек тантана иткәнне ярата. Телеңне йотарлык тәмле ризыклар пешереп, ул гаиләсен генә түгел, кунакларны да ачык йөз, шат күңел белән каршыларга сөя. Күп санлы туганлы гаиләбез аны бик тиз үз иттеләр, яраттылар. Безгә дә әти-әни дип эндәшеп, ул яшәешебезгә дәрт һәм ямь өсти. Бүген Эльвирочкабыз сине матур юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. 30 яшь ул бик дәртле, гүзәл гомер мәле. Шуңа карамастан инде бу яшеңдә дә син җитәрлек акыл һәм тәҗрибә тупладың. Гаилә учагыңны матур итеп саклап киләсең. Теләгебез бер, шушы килеш, сау исән, һәр вакыт пар канат кагып, алда да безне сөендереп, туган балаларыгызны әтиле-әниле үстереп яшәргә язсын. Сез безнең өйдә һәр вакыт көтеп алынган кунаклар булып калырсыз. Килен төште күп ел элек безнең тату гаиләгә. Килен диеп тик алмадык гомердә аны телгә. Ул яраткан кызыбызча бик матур яшәп килә, һәммәбезгә хөрмәт белән олы шатлыклар бирә. 30 яше килеп җитте. Без аңа юллык сәлам, шатланып теләкләр яза кулыбызга алган каләм. Кәримчигебез, татлы алмабыз. Сине дә шул форсаттан беренче юбилеең белән котлыйбыз. Кай ара вакыт үткәнен сизми калдык. Тик истәлек итеп ясаган сурәтләреңә карап, гомер бер мизгел икәнен аңлыйбыз. Бик акыллы, төпле, шук һәм шаян булып, матур балачак әкиятендә үсәсең. Сиңа Хак Тәгалә әтиле-әниле үсәргә язсын. Киләчәктә дә дошманнар юлында очрамасын. Раббым, үзе язмышларның матурын һәм җиңелен язсын. Безгә ешрак кунакка кил. Әби бабаң сине ярата һәм сагына улым. Күз карабыз, алтыныбыз, Кәримебез, улыбыз. Инде 5 яшь тулды сиңа. Кай вакытта уйлыйбыз. Хәрәкәтең олыларча, хылкың әткәңә охшаш. Я бер Аллам, язмышлары булсын бәхеткә тоташ. Куянчыгым диеп сиңа елмаеп дәшәбез без. Бәйрәмеңә матур җырлар бүләккә бирәбез без. Кадерле Эльвира һәм Кәрим, бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны бүләк итеп кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Күзләреңнән нурлар ташый, хыял уйларың акрынлап чын була башлый. Шатлык җанда, якыннарың янда, һәр ел шулай кабатлана. Күңел кирлегеңне, япь-яшь күңелеңне язсын иде шулай сакларга. Бүген синең туган көнең, бәхет, саулык теләгем, яшь булсын йөрәгең,
kaderli